Киләсе елга Мәскәү, Казан арасындагы, Татарстан белән Русия арасындагы шартнамәнең вакыты чыга, мөддәте чыга. Ничегрәк киләчәктә нәрсә булыр? Бу мөддәтне яңарту эшләре алып барыламы? Ничәрәк уйлыйсыз, киләчәк ничегрәк булыр? Миңа калса, аны дәвам итерләр, аның пролонгация дигән нәрсә бар инде. Шул аның өчен әллә ни кирәкми, теге җыелып митергә. Безнең парламент һәм Рәсәйдә аны дәвам итә дә бетте шуның белән. Миңа калса шулай булыр дип уйлыйм. Әле бүгенге көндә бу турыда сүз күтәрүче юк, документларны. Юк, аның артык кирәге дә юк. Анда нәрсәдер тагын өстәмә ниндидер матдәләр кирәкмесен, әле булганы да үтәлсә яхшы, име? Шуңар теге яктан да, бу яктан да беркем дә андый инициатива белән чыкканы юк. Яисә бу менән бу теге президент атамасы ничек Татарстанда калды, шуның шикелле шаушусыз гына онытыла торган бер документ булып калмасмы? Онытылган документ ул бездән тора инде. Анда бит кирәклеге язылган. Инде бүген аны тормышка ашырырга кирәк икән. Анда үзебезнең парламент бар име Татарстанда. Ул эшләргә тиеш, безнең кабинет министры бар, алар эшләргә тиеш. Шуннан гына тора. Гомумән алганда менә шушы шартнамә аша караган вакытта бүгенге көндә Русия күләмендә федерализм ни дәрәҗәдә бармы, сакланамы, аларга нинди бәя бирәсез? Федерализм дигән ул сүзне бик яратып бетермиләр инде Рәсәйдә. Ләкин безнең өчен бу төп юнәлеш. Һәм әйтер идем, каядыр ул югалды, каядыр сакланды. Менә без әле бүгенге көндә Моравиядә, Чехиядә менә бу тышкы эшләр күзлегеннән караганда бу чын федерализм. Инде каядыр карасак без салым күзлегеннән, күпме Татарстан түли Мәскәүгә. Монда федерализм бик күренеп бетми. Ләкин Татарстан өйрәнде инде эшләргә. Ул барыбер салымны күп түләсә дә, күп кенә кайтара да. Теге Рәсәй структуралары аша. Монда бюрократия үсеп китә, ләкин нишлисең инде? Рәсәйдә бюрократия бик көчле. Гомумән башка республикаларда бар бит әле Татарстаннан калган шушы федерализм күзлегеннән караганда Русиядә. Аны беләсезме, мин кызганыч инде. Каядыр башлаганда бик матур гына башланган иде һәм федерализм да үсеп киткән иде. Ләкин кайбер республикалар һәм өлкәләр инде менә бу суверенитет мәсьәләсенә ничектер уен төсле карадылар, менә җиңелчә генә. Без бит чыннан да теге җаныбыз белән, тәнебез белән бирелеп аны алырга тырыштык. Шуңар без аны күпме ала алдык, шуны хәтле калдык. Тегеләр инде уйнагач, шул уен булып калды. Менә мәсәлән, карасагыз Башнефтьне, нинди хәлдә хәзер? Башкортстан югалтты менә үзенең экономиканың нигезен. Без Татарстанда аны саклап, аны бөтен экономиканың нигезенә салдык һәм алга барабыз. Шуңар менә бүтән өлкәләрдә дә шулайрак булып чыкты. Кызганыч бусы. Русия гомумән дөньяның үрнәк булган федерализм шушындай булдыра аламы? Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аның өчен ниндидер бер кризиска эләксә, сәяси кризиска, һәм менә бу инде мавыккан теге вертикаль власти дигән әз генә онытылса, шунда инде ул әз генә әкрен генә кайта башлар федерализмга. Миңа калса, аның бүтән юлы да юк. Инде ул алга караса, Татарстан, Рәсәй, аның бердән-бер шул юлы федерализм аша дип уйлыйм мин. Менә ничек уйлыйсыз, Татарстанның бәйсезлеге яисә тагын да киңрәк мөмкинлекләргә ия булуы, тагын да киңрәк хокукларга ия булуы, бу кризис булса, федерализм юлына баса Русия мөмкинме? Мөмкин. Монда күп нәрсә тора экономикадан. Әлбәттә, синең инде нык экономика булса, синең күпме вазифаң бар икән, аны бик уйламасаң да була. Рәсәйдә шундыйрак бит хәлләр. Аның бик законга карамыйлар, кемдә акча бар икән карыйлар. Шуңар без бүген көндә акча булганда күп нәрсәне хәл итә алабыз. Кайчан соң менә Русия конституциясында нормаль
кануннар да, шул шартнамәнең үтәлмәгән өлешләре дә үтәлә башлар. Моның өчен нәрсә кирәк? Ну, Русиягә? аны сез бик авыр мәсьәлә бирәсезме? Бездән тормый бит ул. Ул Русиядә аңлашыла инде, кануннарны бик яратмадылар. Бер яктан инде бик каты кануннар кабул итәләр, икенче яктан үтәмиләр аны. Бу Рәсәй өчен бик теге табигый кызганычка каршы. Барыбер ниндидер үзгәрешләр булыр дип. Әлбәттә, сүздә юк. Ул бит дөнья алга барганда, син каядыр еракта гына кала алмыйсың. Инде Рәсәй бит ул ана бөтен дөньяның яртысы шул, яртысы түгел инде, 10дән 1 өлеше. Шуңар әле икътисад яктан карасаң, сәяси күзлектән карасаң, ул каядыр читтә була алмый. Ул үзе дә сизә, ул бит менә санкциялар керттеләр дә, хәзер Мәскәүдә хафалана. Ничек аны бетергә икән, кире кайтырга икән. Шуңар ул бер басым ясый. Кеше бит хәзер булай гына теге телевизор гына карап кына, аңа ышанып кына яшәми. Хәзер интернет бар, яшьләр инде бүтәнчә үсте, алар совет чорыннан калган балалар түгел. Татарстанда менә сизелә ул, менә суверенитет кабул иткән заманында алар үсә башлан туган, алар бүтәнчә үсте. Рәсәйдә дә шулай. Шулай булгач, ул озакка бармас дип уйлыйм.